Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı turmuşlar nasip etsin. Инде Аллаһының рәхмәте Рамазан аена да санаулы көннәр генә калып бара. Рамазан да килеп җитә. Аллаһ субхана тәгаләнең рәхмәт, мәгъфирәт һәм уттан нәҗат булган айлар Аллаһ Тәгаләнең безгә, мөэмин мөселманнарга олы бер рәхмәтен иңдерә торган ай. Безне уттан коткара торган барлык гыйбадәтләр дә бары тик адәм баласының, мөэмин мөселманның үзе өчен булса, бу ураза минем өчен, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә котси хәдистә. Ни өчен алай ди? Чөнки яшертен. Яшертен булганга күрә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә каршында бигрәк тә ихласлы, бернинди рия катышмаган рәвештә булачак, иншаллаһ Тәгалә. Мөэмин мөселман, әгәр дә ул сау-сәламәт булса, балигъ булса, Ягъни балигъ дигән сүз үзенә күрә бер җитлеккән булса, һәр мөэмин мөселман өстендә бу ураза тоту. Бернинди дә тегенди мондый сәбәп була алмый, иллә мәгәр берничә сәбәп кенә бар ураза тотмаска, ул да булса юлда булса, мосафир булса, икенчесе авыру булса. Төрле авырулар бар. Бәлки кемдер менә я салкын тигән, я ниндидер авыру бар, төзәлә торган авыру бар. Ансы инде мосафир белән һәм шушы төзәлә торган авырулар ураза тәмамланганнан соң, терелгәннән соң, сәфәреннән кайтканнан соң яки авыру кеше терелгәннән соң тотып бетерергә, бер көн өчен бер көн каза кылып бетерергә тиеш була. Икенче төр авырулар бар, хроник авырулар дип әйтик инде, төзәлми торган. Алар инде, әлбәттә, фидия бирә. Фидия дигән сүз, ягъни шушыны э, каплый. Ураза тота алмаганын Аллаһ Субхана Тәгалә каршында шушы мин дә бер өлешемне кертим әле ди. Менә әт-тәхияту дип. Әт-тәхиятны укыйбыз бит. Әт-тәхияту лиллаһи вас-салавату ват-тайибат. Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә бөтен тел гыйбадәтләребез, тән гыйбадәтләребез һәм мал гыйбадәтләребез ди Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Мал гыйбадәтләре инде менә шушы зәкят булсын, садака булсын һәм фидияләр булсын. Менә болар мал гыйбадәте дип атала. Аллаһ Субхана ва Тәгалә каршында. Әгәр дә бер булдыра алмаса, икенче төр бер авырулар бар, мәсәлән, төзәлми торган һәм тагын бер авыру бар, олылык авыруы. Олылык, ягъни кеше бер вакытка җиткәч, бер яшькә җиткәч, тота алмый, зәгыйфьләнә. Зәгыйфьләнгәч инде, әлбәттә, ул яшәрми бит инде, ул яңадан җегеткә әйләнми, яңадан кызга әйләнми. Шуңа күрә бу очракта да фидия дигән төшенчә кулланыла. Әгәр дә бер кеше авыру булып та, мин төзәлмәм инде, терелә алмам инде дип, уразасын калдырды да, мәсәлән, шуннан соң фидиясен түләде дә, әмма терелеп китте, аякка басты, ураза тотыр хәлгә җитте, фидия түләгән өстенә дә ул шушы уразасын кабатлап каза кылып тотып бетерергә тиеш була. Чөнки ва ин тасуму хайрул лакум ин кунтум тәгъләмун ди. Аның өстенә фидия биргән өстенә дә ураза тотып куйсагыз, бигрәк тә хәерле ди Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә. Тагын шушы уразаның казалары бар, мәсәлән, ураза ашаудан, эчүдән, ир-хатын мөнәсәбәтеннән тыелып тору. Тышкы рәвеше. Эчке, эчке рәвеше, ул да булса гайбәттән, буш сүздән, суизан, начар уйлардан саклану. Ике ягы бар, тышкы заһири ягы һәм батыни ягы. Тышкы заһири ягы, әйтәбез, ашау-эчү, ир-хатын мөнәсәбәте, эчке батыни ягы, гайбәт, буш сүз, суизан, начар кеше турында начар фикер йөртү. Нәмимә, бохтан шунда керә. Ягъни шушылардан саклансак, иншаллаһ Субхана ва Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, анадан туган яшь бала кебек гөнаһсыз булыр ди. Иллә мәгәр бик каты зур гөнаһ эшләмәгән булса кеше. Зур гөнаһлар булган булса, аларга аерым бер тәүбә истигъфар кирәк. Ул гөнаһны уйлап, кайгырып, анардан тәүбә кылу кирәк. Болай намаз укып яки ураза тотып кына ул гөнаһлар зур гөнаһлар, мәсәлән, нәрсә ул? Аракы эчү, зина кылу, кеше үтерү, кеше кыйнау, кеше талау, шундый зур гөнаһлар, әти-әнине рәнҗетү. Шундый олы гөнаһлар бар, алар, мәсәлән, аерым тәүбә сорый. Аларга тәүбә кылырга кирәк. Тәүбә нәсух кылдык исә, бүтән моны эшләмәм дип, Аллаһ Субхана Тәгалә ул гөнаһларында инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиан, ягъни бөтен булган гөнаһларны Аллаһ Субхана Тәгалә гафу итә. Гафу итәм ди. Нинди гөнаһ булуына карамастан, әгәр дә тәүбә кылсагыз ди. Шуңа күрә ураза тотканда шушыны сакланырга тиеш булабыз. Сакланганда ашау, эчү дигәндә, мәсәлән, ялгыш ашап куйдык. Вакыты кермәгән ифтарның. Вакыты кергәнче ашап куйдык та, бу очракта нәрсә эшләргә? Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, бу Аллаһы Тәгалә ашатып куйды ди. Хәзрәти Гали шушындый бер сорау белән килә. Аллаһы Тәгалә ашатты сезне. Яки эчеп куйдык. Белмичә, онытылып. Онытылып ниткән уразага санала. Ләкин хаталанып ашадык исә. Хаталану башкасына керә. Хаталануга каза кирәк була. Хата белән хаталансак, онытылсак, мәсәлән, кечкенә бала килә дә, әти яки әни, менә кабып кара әле дип каптыра. Шул ялгыш ураза икәнлеген онытып кабып куйды. Уразасын ачмый, ахырга кадәр тотып бетерә. Икенчесе вакыт кергәндер инде дип хаталанып яки җотылмас әле дип хаталанып нәрсәдер авызына капты да Шушы хата белән йотып җибәрде, мәсәлән. Хата белән оныту икесе бер түгел, шуны белергә кирәк. Хаталанып йоткан, тамактан үткән нәрсәнең ул вакытта, әлбәттә, каза сорый, кәфарат юк. Каза. Көнне, шушы көнне тотып бетерергә тиеш була, ләкин инде бер көн каза тотарга тиеш була, ураза Рамазан ае үткәннән соң. Шушы көнне тотып бетерергә тиеш була. Инде белә торып, ураза икәнлеген белә торып ашаса, махсус, әй, ярар, булмады бу. Тотып булмады инде дип. Иртә белән кергән иде, обедка кадәр түзде дә, шунда булмый бу миннән дип ашап җибәрде. Моның өчен бер көнгә безнең бер туктаусыз күпме була? Ике ай. Ике ай, 60 көн. Бер каза 61 көн тотарга тиеш була. Бер көн өчен. Әгәр дә белә торып, ир хатын мөнәсәбәтенә керде, ярар, булмады инде бу дип. Белә ураза икән, яки су эчте, чыдый алмыйм дип, яки инде ашап җибәрде. Иллә мәгәр су эчү бик каты үлер дәрәҗәгә җитсә чүлдә, ул рөхсәт ителә, мәсәлән, үлмәстән, ләкин анарга каза кылырга туры килә, теге кәффарәт булмас, бу үл инде чиккә килеп җитте, үлә. Шул вакытта, мәсәлән, сусыз үлергә мөмкин. Менә шушылардан сакланып, шушыларны белергә тиеш булабыз без. Мәсәлән, тешне чистарту кирәкме дигәндә, мисвак белән тешне ышкып чыгу бездә рөхсәт ителә хәнәфи мәзхәбендә. Мисвак урынына бүген щетка да кулланыла. Әгәр дә җотмау ихтималы бар икән, зубной паста белән чистартырга ярыймы ди, анысы да рөхсәт ителә, җотмау ихтималы. Син төгәл үзеңә үзең ышансаң, ул да рөхсәт ителә, әгәр тамактан китмәсә. Ләкин монда бик куркынычы бар, аның тәме белән тәме керүе мөмкин. Тамакка. Ниндидер тәмләткече булса, тәме кереп, тәм керде исә, ул бозуы мөмкин. Шуңа күрә без анардан сакланабыз. Ләкин инде щетка яки мисвак белән без, әлбәттә, тешләребезне чистартып куябыз, анарга әзерләнәбез. Тагын шундый ук мәсьәлә, ягъни каза һәм кәфарат. Кемдер мин тота алмыйм ди, кемдер бер өч көн тотып карыйм әле, баштан, ахырдан, уртасында дип. Әлбәттә, андый ният белән керергә кирәк түгел, керергә кирәк төгәл тотып бетерәм дип. Ләкин аннан соң инде булдыра алмады исә, быел андый теге яңа килә торган, исламга килә торган, яңа уразага керә торган кешеләр бар. Әлбәттә, тотсыннар да, ләкин без ничек тә булса да үгетлик. Баштан ахырына кадәр. Чөнки шәһру Рамазан, әлләзи унзила фихил Куръан, һудәл линнаси ва бәйнәтүн минәл һудә вәл фуркан. Ягъни шәһр Рамазан шундый сөекле бер ай ул. Анда Коръән инде ул. Коръән нәрсә ул? Тәүфик һидәяткә Сине күндерә. Ул сине начарлык белән, явызлык белән изгелекне аерып күрсәтә. Тормышыңның синең бөтен начарлык булган явызлыкларыңның, хәвеф-хәтәрләрнең, кайгы-хәсрәтләреңне бер читкә алып ыргыта. Сиңа бәхет-сәгадәт китерә торган ай дип шушыны аңлатабыз. Ләкин инде тегеләй тота икән, өч көн, дүрт көн тота икән, балаларга яки шундый ниләргә инде бер генә сәгатькә булса да кушыл шушы Рамазанның шатлыгына, Рамазан аеның бәйрәменә дип әйтәбез. Рамазан ай буенча бәйрәм мөэмин мөселманнар өчен. Шуңа күрә теге бик кешеләргә аңлатырга тырыш, матур иттереп аңлатырга тырышабыз. Үгет нәсыйхәт белән. Нәсыйхәт ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән әд-динун нәсыйхәт. Безнең дин үгет нәсыйхәттән тора. Безнең дин. Башка сугып, кыйнап, типкәләп түгел, ә үгет-нәсыйхәт белән. Әд-динүн-нәсыйха ди. Шуңа күрә без дә үгетлибез, нәсыйхәтлибез. Күбрәк менә шушы айда, бәрәкәтле булган айда үзебезне, якын тирәдәгеләребезне үгетләп карыйбыз. Әмма бездән әйткән Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән бар кылынган минкәл балаг ва аләйнел хисаб ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Синнән җиткерү булсын. Җиткерде, өстеңнән төшер. Ә инде Аллаһ Субхана Тәгалә хисаплар. Дөрес барамы, юкмы? Аллаһ Субхана Тәгалә генә туры юлга чыгара. Әйе. Әйе. Менә бит без уразаны тотабыз, ният кылабыз, кояш чыгып, кояш баткан хәтле. Менә бу ике сәгать элек. Ә, ике сәгать элек ни өчен? Ни өчен? Хата буламы, юкмы ул итмәсәк, ул ике сәгать элек көтмәсәк? Хата мәсьәләсендә ике сәгатьне ни өчен безнең җирлектә алдык? Теге махсус кеше төгәл вакытына эләксен өчен, бәлки ул иртәрәк, бәлки сәгать тә 45 минут булыр ул, бәлки сәгать тә 50 минут булыр ул, кояш чыкканча. Без шушы теге төгәл эләгәбезме, юкмы дип алмыйбыз, шуңа күрә ике сәгать калдыргач, без инде төгәл ялган таң атканчыга кадәр ашап өлгерә алабыз сәхәр вакытын. Шуңа күрә ул йөри ул һәрвакытта. Ялган таңга эләктек исә, ялган таң белән Сызылып китә ул җеп кебек, ак җеп кебек сызылып китә офыкта, горизонтта. Шул вакытта әгәр дә без ашый, ашый торган булсак, уразабыз бозыла, мөфсид була безнең. Мөфсид яки фәседле була. То есть уразабыз бозыла, көнлек уразабыз юкка чыга. Шуңа күрә без ике сәгать курыкмыйча, ике сәгать алдан ашап куйдык та, без инде ураза бозылмасын дип, саклану йөзеннән. Әгәр дә сакланмыйча намазыбызны укыйбыз икән, намазыбыз бозылып китсә, намаздан мәхрүм калабыз. Сакланмыйча уразабызны тотабыз икән, уразабыздан мәхрүм калабыз. Алла сакласын. Безгә бит төгәллек кирәк, саклану кирәк. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.